өйләрдә әнә шулай уен, көлке, җыр, бию тынмый. Ялгыз гына да күмәкләшеп тәҗрлилар. Биючеләргә дә осталыкларын күрсәтергә форсат туа. Телебезне саклау, милли гореф-гадәтләребезне барлау максатында төрле чаралар үткәрелә. Менә инде безнең бүген Аулаги проекты кысаларында чираттагы безнең чара, ул бик матур бара. Аралашырга кирәк. Бер кайчан да җанлы аралашу кешенең телефонында, компьютерында, интернетында бер кайчан да алыштырмаган. Турыдан-туры күзгә карап сөйләшкәндә генә кешенең ихласлыгы ачыла. Элекке йолаларны кире кайтарып, балаларны шушы рухта тәрбияләп, яшьләребез өчен көрәшергә кирәк. Лицейда узган Аулак өйгә сәнгать осталары күп җыелган иде. Районның татар телчеләре, лаеклы ялдагы мөгаллимнәр, яшь укытучылар эш мәшәкатьләрен онытып, рәхәтләнеп күңел ачты. Ата-аналар комитеты әгъзасы Гүзәл Галиеваны, Мөслимнең иң шәп баянчысы Алин Зиннуровны да чакырганнар. Бүген мәгариф һәм мәдәният хезмәткәрләренең халкыбызның кичке уен, Аулак өй кебек милли гореф-гадәтләрен яңартуга алынуын аңларга була. Балаларда элек-электән килгән гореф-гадәтләргә карата хөрмәт уятырга тырышалар. Җырлап биюле уеннар аша туган телебезгә хөрмәт тәрбияләү, балаларның тел байлыгын арттыру уе белән яналар. Татар теле һәм әдәбият укытучылары инде бу Аулак өйләрдә үткәнебезне барлый, киләчәгебезгә, киләчәк буыннарга менә шушы тарихыбызны кире кайтара. Без анда кул эшләре белән дә шөгыльләнәбез, чигәбез, бәйлибез, тегәбез дигән кебек милли ашларыбызны да искә төшерәбез. Менә шундый матур йолаларны, борынгы җырларны һәм гомумән татар халкына гына хас булган бөтен гореф-гадәт, күркәм йолалар, күркәм гадәтләр искә төшерелә, барланыла. Бу юлы кунаклар 60-70 еллардагы Аулак өйләр белән бәйле истәлекләрен яңартты, кызыклы хәлләрне барлады. Табышмаклар да чиштләр, Аулак өйдәгечә җырлап, биеп тә күрсәттеләр. Юктан гына халык уен кораллары ансамбле да оешты. Эльфинур Нугманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.